Исәнбез, кадерле укучылар. Бүген без сезнең белән оксидлаштыру кайтарылу реакцияларын өйрәнүне дәвам итәчәкбез. Бүгенге дәрестә без сезнең белән оксидлаштыргыч һәм кайтаргычны һәм тирәлекнең әше, селтеле һәм нейтраль тирәлекләрнең оксидлаштыру кайтарылу реакцияларына тәэсир итүләре белән танышып үтәчәкбез. Иң мөһим оксидлаштыргычлар һәм кайтаргычларны карап үтик. Моны ачыклау өчен Менделеев периодик системасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Атом радиусы зур булган һәм тышкы энергетик дәрәҗәсендә электроннар саны күп булмаган элементлар кайтару үзлегенә ия. Нигездә булар металлар. Типик неметаллар 6-7 төркемнең төп төркемчә элементлары. Шул ук период металлары белән чагыштырганда атом радиуслары кечерәк булган элементлар оксидлашу үзлекләрен күрсәтәләр. Әгәр дә неметаллар көчлерәк оксидлаштыручы булган тирәлеккә эләксә, алар кайтару үзлеген күрсәтә алалар. Катлаулы матдәләрнең оксидлашу һәм кайтарылу үзлекләре әлегә элемент атомының оксидлашу дәрәҗәсенә бәйле. Мәсәлән, марганецның кушылмаларын карап алыйк. Безгә бирелгән калий перманганаты, марганецның оксидлашу дәрәҗәсе +7-гә тигез. Марганец 4 оксиды. Анда марганецның оксидлашу дәрәҗәсе +4-гә тигез. Марганец хлориды. Марганец 2 хлоридында марганецның оксидлашу дәрәҗәсе +2-гә тигез һәм марганец бирелгән. Металл гади матдәләрнең оксидлашу дәрәҗәсе 0-гә тигез. Беренче кушылмада марганец максималь оксидлашу дәрәҗәсенә ия, +7, һәм реакция барышында ул бары тик электроннарны кушагына ала. Димәк, калий перманганатында марганец +7 оксидлаштыргыч булып тора. Марганец 4 оксидында марганец электроннарны бирә дә ала, китереп тә куша ала. Димәк, ул оксидлаштыргыч та, кайтаргыч та булып тора. Чөнки марганецның +4-тән югары оксидлашу дәрәҗәсе дә бар, марганец +4-тән түбән оксидлаштыру дәрәҗәсе дә бар. Марганец 2 хлоридында марганец +2 электроннарны бирә дә ала, китереп тә куша ала. Ул шулай ук оксидлаштыргыч та, кайтаргыч та була ала. Ә менә марганец гади матдәсе, металл, иң түбән оксидлашу дәрәҗәсенә ия. Ул бары тик кайтаргыч кына булып тора. Димәк, нәтиҗә ясыйбыз. Әгәр дә элементның максималь оксидлашу дәрәҗәсе икән, ул оксидлаштыргыч булып тора. Әгәр дә элементта минималь оксидлашу дәрәҗәсе икән, ул бары тик кайтаргыч кына булып тора. Әгәр дә шушы аралыкта булган оксидлашу дәрәҗәләре билгеле булса, бу оксидлашу дәрәҗәсенә ия булган элементлар оксидлаштыргыч та, кайтаргыч та булып торалар. Иң мөһим оксидлаштыргычларны карап алыйк. Аларга керә гади матдәләр, неметаллар, мәсәлән, кислород, галогеннар, күкерт, азот һәм башкалар. Югары оксидлашу дәрәҗәсенә ия булган элемент кушылмалары, +7 оксидлашу дәрәҗәсендәге марганец кушылмалары. Әйтеп үткәнчә, мәсәлән, калий перманганаты, +6 оксидлашу дәрәҗәсендә хром кушылмалары, +6 оксидлашу дәрәҗәсендәге күкерт кушылмалары, +5 оксидлашу дәрәҗәсендәге азот кушылмалары. Әлеге санап бетелгән оксидлашу дәрәҗәләрендә барысының да максималь оксидлашу дәрәҗәсе икәнлеге күренеп тора. Иң мөһим кайтаргычлар, аларга керәләр. Гади матдәләр, металлар. Шулай ук кайбер неметаллар да керә. Иң түбән оксидлашу дәрәҗәсенә ия булган неметалларның кушылмалары. Мәсәлән, сероводород. Анда сероводородта күкертнең иң түбән оксидлашу дәрәҗәсе -2-гә тигез. Димәк, нәтиҗә ясыйбыз. Иң түбән оксидлашу дәрәҗәсенә ия булган элементлар яки кисәкчекләр бары тик кайтаргыч булып торалар. Оксидлаштыргычлар да, кайтаргычлар да булган матдәләр. Алар арадаш оксидлашу дәрәҗәсе булган элемент кушылмалары. Пероксидлар. Пероксидта кислородның оксидлашу дәрәҗәсе -1-гә тигез. Арадаш оксидлашу дәрәҗәсе булган металл элементлары кушылмалары. Мәсәлән, марганец 4 оксиды. Арадаш оксидлашу дәрәҗәсе булган неметалл элементлары кушылмалары. Мәсәлән, натрий гипохлориты. Натрий гипохлоритында хлорның оксидлашу дәрәҗәсе +1-гә тигез. Хлор +1-дән югары оксидлашу дәрәҗәсе дә аларга мөмкин, һәм хлор +1-дән түбән оксидлашу дәрәҗәләре дә бар. Димәк, шулай итеп, натрий гипохлориты оксидлаштыргыч та булырга мөмкин һәм кайтаргыч та булырга мөмкин. Ул аның нинди матдәләр белән реакция кергәнлегенә бәйле. Әйдәгез, укучылар, хәзер оксидлаштыру кайтару реакцияләренең классификациясе белән танышып үтик. Алар 3 типкә бүленәләр. Беренчесе молекула ара оксидлашу кайтарылу реакциясе. Оксидлаштыргыч һәм кайтаргыч төрле молекулалар булып торалар. H2S + хлор 2 килеп чыга, күкерт һәм S + 2H хлор. Әлеге реакциядә күкерт -2-дән 2 электронны бирә һәм күкерт 0-га әйләнә. Хлор 2-0-дән 2 электронны китереп буша һәм 2 хлор -1-га әйләнә. Коэффициентлар килеп чыга безнең 1-гә 1.
Бу реакциядә сероводород кайтаргыч булып тора, хлор 2 молекуласы оксидлаштыргыч булып тора. Демәк, бер молекула кайтаргыч, бер молекула оксидлаштыргыч булып торды. Шуңа күрә ул төрле молекулаларда булганга күрә молекулалары оксидлашу кайтарылу реакциясенә керә. Икенчесен карап үтәбез. Бер молекула эчендә оксидлашу кайтарылу реакциясе. Бер молекулда бер элемент оксидлаштыргыч, икенче молекулда шул молекуланың икенче элементы кайтаргыч булып тора. Мәсәлән, сезгә биргән калий хлоратының таркалу реакциясе. 2 калий хлор O3 тигез була, 2 калий хлор плюс HO2. Әлеге мисалда калий хлоратында хлор плюс 5-тән хлор минус 1-гә әверелә. Шул калий хлоратында кислород минус 2-дән кислород 0-га әйләнә. Демәк, бер үк молекулда бер химик элемент оксидлаштыргыч, ул чиракта безнең хлор плюс 5 оксидлаштыргыч булып тора, кислород шул ук молекулда кайтаргыч булып тора. Өченчесен карап үтәбез. Диспропорционерлашу. Молекула бер үк элемент оксидлаштыргычта, кайтаргычта булып тора. Мәсәлән, 2H2O2 таркалган вакытта O2 плюс 2H2O барлыкка килә. Бу реакция вакытында водород пероксидында кислород минус 1-дән үзгәрә 0-га, шул ук кислород минус 1-дән үзгәрә минус 2-гә. Бу реакция вакытында водород пероксидында кислород оксидлаштыргычта булып тора, кайтаргычта булып тора, кислород минус 1 аркасында. Укучылар, әйдәгез тирәлекнең оксидлашу кайтарылу реакциясенә тәэсире белән танышып үтик. Безнең белгәнебезчә тирәлек була 3 төрле. Эшче тирәлек, нейтраль тирәлек, селтеле тирәлек. Калий перманганатының төрле тирәлектә нинди продуктлар барлыкка китерү белән танышып үтик. Калий перманганаты плюс ниндә булса кайтаргыч һәм алабыз 3 төрле тирәлекне. Беренчесе безнең эшче тирәлекне күрсәтә водород ионнары. Мәсәлән, сульфат кислотасы мисалында карап үтик. Калий перманганаты плюс ниндә булса кайтаргыч плюс сульфат кислотасы. Һәм бу реакция вакытында марганец плюс 7-дән оксидлашу дәрәҗәсе плюс 2-гә үзгәрә. Сульфат кислотасы тирәлекне күрсәтә. Шуңа күрә ул калий перманганатында булган металлар белән үзенең тозын барлыкка китерә. Җәшендә язылганга игътибар итегез, балалар. Калий сульфаты, марганец сульфаты һәм су барлыкка килә. Безнең кайтаргыч оксидлашу дәрәҗәсен күтәрәчәк. Әгәр дә мин нейтраль тирәлекне алам икән, калий перманганаты плюс кайтаргыч плюс су, бу реакция вакытында марганецның оксидлашу дәрәҗәсе плюс 7-дән плюс 4-гә үзгәрә. Җәшендәге игътибар итәбез. Һәм бу реакция вакытында һәр вакытта да барлыкка килә марганец O2 плюс 2 калий OH. Селтеле тирәлекне карыйбыз. Селтеле тирәлекне мин калий OH мисалында алдым. Калий марганец O4 плюс кайтаргыч плюс калий OH килеп чыга. Калий 2 марганец O4 плюс H2O һәм кайтаргыч үзенең оксидлашу дәрәҗәсен күтәрәчәк. Соңгы селтеле тирәлектә марганецның оксидлашу дәрәҗәсе плюс 7-дән плюс 6-га үзгәрә. Кадерле укучылар, без сезнең белән калий перманганаты белән тәҗрибәләр карап үтәчәкбез. Тәҗрибәләрне 3 төрле тирәлектә алабыз. Минем стәлдә калий перманганаты тирмәсе алынган. Калий перманганаты тирмәсе алсу төстә булачак. Беренче стаканга мин аңа сульфат кислотасы тамызам. Ремәне кертәбез, эшче тирәлек ясыйбыз. Икенче стаканда су калсын, өченче стаканга натрий гидроксид тамызам. Өч стаканга да бераз гына натрий сульфиты тамызабыз. Эреме төссезләнде. Эреме төсен үзгәртте һәм вак кына марганец 4 оксиды кисәкчекләре барлыкка килә. Эремәбез яшел төскә керде. Хәзер әйдә шушы тәҗрибәнең реакцияләрен язып китәчәкбез. Бу безнең беренче тәҗрибә, икенче тәҗрибә һәм өченче тәҗрибә. Беренче тәҗрибә безнең эшче тирәлектә барды. Без реакция вакытында калий перманганатына натрий сульфиты куштык һәм сульфат кислотасы безнең тирәлек булып кушылды. Һәм реакция вакытында кайтаргыч натрий сульфиты натрий сульфатына әверелә. Чөнки күкерт химик элементы плюс 4-тән плюс 6-га оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртә. Һәм барлыкка килә, әйтеп алдагы слайдта әйтеп үтелгәнчә, сульфат кислотасы безгә бирелә икән, калий сульфаты, марганец сульфаты һәм су барлыкка килә. Әлеге реакциядә марганецның оксидлашу дәрәҗәсе плюс 7-дән плюс 2-гә үзгәрде.
марганец плюс 7-ден 5 электронны кетіріп пушты, һәм марганец плюс 2-ге өзгәрде. Күкерт плюс 4-тен 2 электронны бирде, һәм күкерт плюс 6-га өзгәрде. Безнең коэффициентлар килеп чыга. 2 һәм 5. 2-не коябыз марганецлар алдына, 5-не коябыз күкерт. Коя үзенең оксидлашу дәрәҗәсен үзгәртте. Натрий сульфиты һәм натрий сульфаты алдына коябыз. Реакция тигезләмәсен тигезләп бетерәбез. Тигезләгәннән соң килеп чыга. 2 калий марганец O4 плюс 5 натрий 2 SO3 плюс H2 SO4 килеп чыга. 5 натрий 2 SO4 плюс калий 2 SO4 плюс 2 марганец SO4 плюс H2O. Әлеге реакциядә калий перманганаты оксидлаштыргыч марганец плюс 7 аркасында, натрий сульфиты кайтаргыч күкерт плюс 4 аркасында килеп чыкты. Иреме төссезләнде. Чөнки килеп чыккан матдәләр дә барысы да төссезләр алар. Икенче тәҗрибәнең реакция тигезләмәсен язып үтәбез. Калий перманганаты плюс натрий сульфиты. Без бу очракта алдык нейтраль тирәлеген кушабыз плюс су һәм килеп чыга натрий сульфаты, марганец 4 оксиды һәм калий гидроксиды. Әлеге реакциядә марганец оксидлашу дәрәҗәсе плюс 7-дән үзгәрде марганец плюс 4-гә. Ул 3 электронны китереп кушты. Күкертнең оксидлашу дәрәҗәсе плюс 4-дән үзгәрде күкерт плюс 6-га. Һәм ул 2 электронны бирде. Безнең коэффициентлар килеп чыкты 2 һәм 3. 2-лене коябыз марганецлар алдына, 3-лене коябыз күкертләр алдына. Күкерт плюс 6, коян плюс 6-дан плюс 4-гә үзгәрде. Шунда коябыз. Реакция тигезләмәсен тигезләп бетерәбез. Килеп чыга. 2 калий марганец O4 плюс H натрий 2 SO3 плюс 1 молекула су. Тигез була. H натрий 2 SO4 плюс 2 марганец O2 плюс 2 калий OH. Әлеге реакциядә калий перманганаты оксидлаштыргыч марганец плюс 7 аркасында, натрий сульфиты кайтаргыч күкерт плюс 4 аркасында. Марганец 4 оксиды кызгылт крәнстәге утырым бирә. Тәҗрибә номер 3-нең реакция тигезләмәсен язып алабыз. Калий перманганаты плюс натрий сульфиты плюс калий OH. Селтәле тирәлектә карадык бу тәҗрибәне һәм килеп чыган натрий сульфаты плюс калий манганаты плюс су. Бу реакциядә марганец плюс 7-дән марганец плюс 6-га үзгәрде. Күкерт плюс 4-тән күкерт плюс 6-га үзгәрде. Марганец плюс 7-дән 1 электронны китереп кушты. Марганец плюс 6 күкерт плюс 4-тән 2 электронны бирде һәм күкерт плюс 6-га үзгәрде. Килеп чыккан коэффициентларны марганец алдына коябыз һәм берлене сульфат натрий сульфиты алдына коябыз. 2 калий марганец O4 плюс натрий 2 SO3 килеп чыга. 2 калий OH тигез була. Натрий 2 SO4 плюс 2 калий 2 марганец O4 плюс H2O. Әлеге реакциядә калий перманганаты оксидлаштыргыч марганец плюс 7 аркасында, натрий сульфиты кайтаргыч күкерт плюс 4 аркасында. Иреме яшел төскә керде. Чөнки калий манганаты яшел төстә була. Кадерле укучылар, бүген без сезнең белән оксидлаштыру кайтарылу реакцияләренә тирәлекнең тәэсир итүләре белән танышып үттек. Һәм төрле тирәлектә төрле матдәләр барга килгәнлеген карадык. Бүгенге алган белемнәрегез сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып каласы килә. Сау булыгыз, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.